Сабый, сәлемсез. Сәлем. Сезнең белән күрешергә бик шатмын. Рәхмәт ясым безнең рубрикага килгәнегез өчен. Сезнең өчен мин шәхсән бер шундый кызыклы бирем әзерләдем. Сезгә 30 секунд эчендә 15 төрле эмоциональ хәрәкәткә керергә кирәк булачак. Siz сөйләргә тиеш булмаячаксыз, siz аны эмоциональ мимика белән, жест белән күрсәтергә мөмкинсез. Без башлыйбыз. 1, 2, 3. Эшем тулганчы ашадым. Так. Әшегән сөт эчтем. Лимон әше булса да мин аны яратам. Мин сиңа үпкәләдем. Үлеп сагындым. Бик шибәр кыз очраттым. Агачтан егылып төштем. Арып беттем. Бузаухатлык эт артымнан чапты. Кулымны пешердем. Гашыйк булдым. Финишка беренче булып килдем. Абынып егылдым. Төне буена елап чыктым. Сагындым. Biz 25 sekund içinde əlgirdik. Ura! Hörmətli dostlar, bizim teatrımız sezonun açtı. Motor spektakller, yana premyeralar var. Barığızın da özümüzün tamaşalarına kötüp qalabız. Keligiz, görüşürüz. Birgə bo'lingizlar. Paka-paka.